Мин сүгенәмме? Сүгенә инде, кая инде. Машинада йөргәндә бигрәк тә. Үзе сүгенә дә. Нәрсә дисең әле син? Әстәгъфирулла дип әйтәм. Әстәгъфирулла дип әйтәләр бит инде. Әстәгъфирулла дип әйтәм. Астагфирулла, астагфирулла. Рәхәтләнә генә инде. Ул аны үзе дә сизмәстән әйтеп куя. Ул әле Нормаль ул хәлдер инде ул. Или юкмы? дөресен әйткәндә, нәрсә әйтәсем килә, әлеге начар гадәтемне бетерү үстендә даими шөгыльләнсәм дә, Аннан түгел. сүгенү көчсезлек икәнен аңласам да, теге руль артында утыргачтын, улай бер нишләптер үзеннән үзе аны аңламыйсың. Лексиконда шул хәтлек җөмлә белән төзелгән шул кадәрлек Әле ул сүгенеп кенә сүзләр бар икән. Ләкин мин аны кеше кырында шулай кызганычка каршы түзеп кала алмыйм. Ул һәр көн саен бер сәгать теге якка, тагын бер сәгать икенче якка үзәктән кире өйгә пробкада утыргачтын, вакыт шушы нервы клетлары түзми торгандыр.